Өйдән шугымнан һәр кешенең күңелендә уелып кала торган вакыйга. Гаиләдәге җылылыкны ничек саклыйсыз? Бу инде күбрәк ир-ат өстендә микән, әллә хатын-кыз өстендәме? Өлкәнәя башлагач, аннан соң ул теге хисләр сүрелә дип әйтмәс идем. Ул башка этапка күчә, башка төргә күчә ул. Безнең әти өйдә баш булып торды. Табаксага шалтыраганнан соң татуланышу бигрәк ләззәтле булырга тиеш. Менә бу эш хатын-кызныкы, менә бу эш ир-атныкы дип шундый бүленеш бармы? Мин бетон гына мишәйтә беләм. Минем әтиемнең дә шундый сүзе бар, улым, син эшләп кара. Барып чык икән, тагын бер тапкыр эшләп кара. Тагын барып чык икән, тагын эшләп кара. 3 тапкырда да булмаса, ул синеке түгел дия иде. Мин әлдә Ришатка шушы сүзне әйтеп киләм. Балам, сине әти әниеңне бөтен Татарстан белә, дәвәниеңне, бабаңны бөтен Татарстан белә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. 2024 ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Бу уңайдан безнең телеканалда нәсел мирасы дип исемләнгән өр-яңа проект дөнья күрде. Бүген без шул хакта сөйләшербез. Кунакларыбыз тапшырулар мөхәррире Илүзә Бикшәнтәева һәм әлеге проектта катнашучы матур театраль гаилә Татарстанның атказанган артистлары Ринат Шәмсетдинов һәм Лилия Мәхмүтова. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз? Хош килдегез. Исәннәрмесез. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт шулай зурлап килгәнегез өчен. Рәхмәт чакыруыгызга. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунакларыбызга сорауларыгыз һәм гомумән әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябезнең телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Менә яңа проект дип әйтеп үттек. Миңа калса инде күп кенә тамашачыларыбыз әле күрергә дә өлгермәгәннәрдер. Бу нинди проект икән дип баш вата торганнардыр, шулай бит. Әйтегез әле кыска гына мәгълүмат биреп үтик. Сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Россия президенты Владимир Путин 2024 елны Россиядә гаилә елы дип игълан итте. Шул уңайдан без Татарстан 24 телеканалы нәсел мирасы тапшырулар циклын төшерүгә алындык. Безнең гаилә 1991 елның 12 октябрендә барырга килде. Әтияни турында мин дә сөйләргә яратам. Үземнең гаилә турында сөйлим әле менә. Минем 2018 елда дөньяга улым Айзатын туды. Біз гаиләдә 3 бер туган абыйлы энекәшләр. Балалар гаиләнең яме, тәме, киләчәге һәм гомумән алганда уңышлы дисәң дә була. Нәсел мирасы халык авыз иҗаты, фольклор халкыбызның милли мәдәни мирасы аша гаилә кыйммәтләрен пропагандалый. Буыннан буынга күчүче йолаларны, гореф-гадәтләрне саклау өстендә зур эш башкара. Студиябезнең бүгенге кунакларына килгәндә Татарстанның атказанган Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары Ринат Шәмсетдинов белән Лилия Мәхмүтова театраль гаилә генә түгел, үрнәкәте, яни һәркем көнләшерлек матур парда. Гаилә, мәхәббәт һәм хөрмәт кебек төшенчәләр хакында бергәләп сөйләшербез. Без инде башта яңа проект турында сөйләшеп бетербез, шулай бит. Менә бу проектның башында инде Илүзә тора, ул артистларны туплады, алар белән көн-төн аралашты, проект дип янып йөргән кеше. Илүзә, менә әлеге проектның асылы белән таныштырып бетсәң иде. Рәхмәт, Гөлүсә, матур сүзләрең өчен. Әлбәттә, проектның башында мин генә түгел, безнең барлык телеканалыбыз, аның җитәкчелеге, аның хезмәткәрләре торабыз. Гаилә елы дип игълан ителгәннән соң без шушы матур проектка алынырга булдык һәм актерлар сөйләсә, импровизация рәвешендә үзенең тарихларын бәян итсә, матур күркәм булыр дип уйладык. Һәм мин шушы тәкъдим белән Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры җитәкчелегенә, дөрес әйттем бит инде. Шул театр җитәкчелегенә чыктым. Алар да бик шатланып минем тәкъдимемне, безнең тәкъдимебезне кабул иттеләр. Һәм без шул көннән инде уйлый башладык. Кемнәрне чакырырга мөмкин, нинди темаларны күтәрергә мөмкин. Гаилә эшендә дә бит әле бәләкәй темалар бихисап. Әти, әни мөнәсәбәтләре, әти, әни бала мөнәсәбәтләре, әби бабай тәрбиясе, үзең инде әни, әти булгач үзеңнең балаларыңны тәрбияләү мәсьәләләре, аларны күтәрер якларын уйлаштык. Һәм инде
шушы урында минем әлбәттә Тинчурин театры җитәкчелегенә зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Алар барлык оештыручыларын үз җилкәләренә алып, безгә актерлар исемлеген төзеп, менә сезгә кызлар, бүген шул килә, каршы алыгыз да яздырыгыз диделәр. Һәм без инде калганын актерлар белән яздырып бетердек. Һәм бүгенге көндә инде аңлаумыйча тапшыру күрсәтелә башлады, шулай бит? Әйе, бүгенге көндә тапшыру берәр ай чамасы экраннарда. Ул безнең көн дәвамында буш урын булган сайын күренеп тора. Кыска гына вакытлы ул, ләкин кыска гына вакытлы булса да, ул үз эчендә шуның хәтле мәзәкчән дә, юморга бай да, сабак алырлык та һәм әлбәттә тормышчан да вакыйгаларны сыйдыра. Һәм димәк, әлеге тапшыру кысаларында без инде яраткан артистларыбыз Лилия Мәхмүтова һәм Ринат Шәмсетдиновны да күрә алачакбыз. Менә әзерлек мизгелләре ничек барды? Миңа калса инде бөтен күңелегездә булган хатирәләрне яңартып чыккансыздыр. Сез башта утырып сөйләшкәнсездер, нинди теманы, нәрсәне сөйлик микән, нинди вакыйганы дип миңа калса. Аппетит ашаганда килә дигән шикелле бик каты алай уйлаган булмады. Шулай да монда килгәндә уже фикерләп килдек инде без нәрсә турында сөйләргә, ничегрәк итеп сөйләргә. Бөтен башта булган татар әдәби телендә булган сүзләрне искә төшереп бетереп, алар әле эфирга чыккач бөтенләй онытыла торган гаете бар. Шулай да бит. Шулай да менә өйдә инде кичтән сөйләшеп куеп, нәрсә турында сөйләргә була, нинди кызыклырак вакыйга турында сөйләргә була дип киңәштек әлбәттә. Гаилә елы булгач инде әлбәттә без үзебезнең гаиләбез ничек барлыкка килгән анда сөйләмичә булдыра алмадык. Шуңа күрә безгә бик кызыклы тоелды ул, чынында, чөнки вакыйгаларга бай әйбер ул безнең өйләнешү моменты. Өйләнешү гомумән һәр кешенең күңелендә уелып кала торган вакыйга, шуңа күрә аны искә төшермичә булмый. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, нәкъ сезнең белән чыгарылыш безнең YouTube каналыбызда иң зур карауларны, рекорд карауларны җыйган тапшыру булды. Менә бит, безне беләләр. Димәк, шулай. Менә зәңгәр экраннардан тыш әлеге тапшыруны YouTube'та да карарга мөмкин, шулай бит? Әйе, әлбәттә, безнең YouTube каналыбызда Татарстан 24 телеканалының YouTube каналын җыйган очракта, һәм әлбәттә Нәсел мирасы тапшыру дип җыйган очракта нәкъ бөтен тапшыруларның үзенә килеп чыгарга мөмкин һәм берәм текләп, берәм карап чыгарга була. Менә шушы урында тукталып тагын бер сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул да инде проекттан матур мизгелләр белән тулыланыр. Игътибар экранга. Әйтерсең, мин монда күптән булган һәм күптән аралашкан шикелле үземне хис иттем. Нәсел мирасы проекты үз алдына традицион гаилә кыйммәтләрен саклауны гына түгел, милли мирасыбызны буыннан буынга тапшыру, яшь буынга борынгы гөреф-гадәтләребезне, традицияләребезне җиткерүне дә максат итеп куйды. Күптән угыртылар, тараттылар сагыш болытын. Әйе, тапшыруларыбызны Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистларының гаилә тарихларын тыңлап кына түгел, җырлашып та, көлешеп тә, такмаклар әйтешеп, шигырьләр сөйләшеп тә яздырдык. Һәм әлбәттә, сабак алырлык байтак тарихларны йөрәгебез аша үткәрдек. Нәрсә булгандыр, мин тоттым да шундай ялтырап торган менә шундай зур кашлы языкны алып кайтып киттем өйгә. Мин аны урладым дип әйтмәс идем. Мин аны караклык юлда да бастып дип әйтмәс идем. Һәм ул язык югалганын белделәр дә, әлбәттә аны мин әйттем. Менә мин үземнең алганымны әйттем. Мин менә шушы вакытта аңладым. Бу әйбәт әйбер түгел, кеше әйберенә кагылмаска ярамый икәнлеген. Менә шушы чакта минем менә намусым ул нәрсәне кичерде. Әлбәттә, мәзәкчән юмор белән сугарылган көлкеле тарихларда бихисап яңгырады. Бер рәхәтләнеп кизәнеп җибәрмәсен минем нәкъ баңгайга. Киле беләкте, күздән утлар күренә. Энекә шулай алды. Абый, зинһар гафу ит. Абый, бер зинһар, мин теләмәдем, авыртасың, мен авыртамы ди. Әйтәм, Ришат, каш! Үземнең күздән утлар күренә, үземнең авырта. Абый, зинһар, ошламайын дидем. Әйтәм, Ришат, бар, каш! Тормыш итә башлагач инде әлбәттә төрле вакытлар була. Савыт-сабада шалтырап алганда әйткәләшеп таласың. Инде теге мәкалдәге кебек өйләнгәчтен иратның күзе ачыла, хатын-кызның теле ачыла диләр бит. Шулай иратта булып куя кай вакыт. Менә мондый вакытларда инде әлбәттә гаиләне саклап калыр өчен бер-береңне
хөрмәт итәргә, бер-береңә юл куя белергә кирәк. Без исә үз чиратыбызда тапшыруны әзерләүдә ярдәм иткән Тинчурин театры җитәкчелегенә, хезмәткәрләренә, артистларына олы рәхмәтебезне һәм ихтирамыбызны белдерәбез. Менә бит димәк, безнең тамашачыларыбызны менә шундый матур һәм иң мөһиме мәгънәле тапшыру көтә. Менә тапшыруыбыз башында да гаилә елы дип әйтеп үттек. Шуннан да инде миңа калса, дәүләт тарафыннан менә гаилә институтына шундый зур игътибар булуы инде бик сөенечле, шулай бит. Менә сезнең гаиләгезгә килгәндә, сюжетларның берсендә инде 1991 елның 12 октябрендә туды дип әйтелде. Субханалла, инде бүгенге көндә 30 елдан артык 32 шулай бит. 33 ел була быел. Ага, менә субханалла, иң матур гаиләләрнең берсе. Һәм менә сездән сорыйсы килә. Гаиләдәге җылылыкны ничек саклыйсыз? Бу инде күбрәк ир-ат өстендә микән, әллә хатын-кыз өстендәме? Алай димәс идем мин. Ир-ат өстендә, хатын-кыз өстендә дип, ир-атка гына элеп калдырырга, алай бер хатын-кызга гына өйеп калдырырга ярамый. Монда гаилә булгач икен тигез булырга кирәк. Гаиләдәге җылылыкны сакларга яшь вакытта ул мәхәббәт дигән әйбер бар. Шул алып бара. Бер-береңне яратасың, бер-береңнән башка яши алмыйсың. Менә шушы гел бер-берең янында гына буласы кирәк, гел янәшә буласы кирәк. Менә шуның белән бара ул. Өлкәнәя башлагач, аннан соң ул теге хисләр сүрелә дип әйтмәс идем. Ул башка этапка күчә, башка төргә күчә ул. Мәхәббәт дигән әйбер ул уже теге бер-береңне санлау, бер-береңне аңлау, бер-береңне тыңлый белү, бер-береңә юл бирә белү, бөтен сездә менә шушы вакыт ягә берлән җыела. Әлбәттә, дөрес әйтәләр, табак савыт шалтырамый тормый, ләкин табак савыт шалтыраганнан соң татулану шу бигрәк ләззәтле булырга тиеш. Менә бит. Лилия апаны да тыңлап битик әле. Менә өйдәге вазифалар. Беләсезме, мине әтинең әнисе, мин кичкенә вакытта өйрәтә торган иде. Кызым, исеңдә тот, ир баш, гаиләдә ир баш, хатын-кыз муен дия торган иде. Менә шушы принцип белән мин шулай тәрбияләнгән, шулай үскән. Һәм әлбәттә менә безнең әти өйдә баш булып торды. Һәм мин үземнең гаиләмдә дә Ринатны баш дип саныйм. Ләкин шуның да кирәк, ир баш хатын муен булса да, ир хуҗа, хатын-кыз кол түгел. Аларның һәрберсенең үз дәрәҗәсе бар. Бу безнең ислам динендә дә килә. Хатын-кызның дәрәҗәсе бик зур ислам динендә дә. Менә вазифалар турында сөйләшеп үтсәк, сезнең гаиләгездә әйтик, менә бу эш хатын-кызныкы, менә бу эш ир-атныкы дип шундый бүленеш бармы? Юк, без алай бүлгәнебез юк. Әлбәттә, әйтик, нәрсәдер пешерә башлыйбыз икән, Ринат бәрәңгәрчә зинһар өчен дип сорыйм икән, бердә булмаса менә әле күптән түгел генә перецларны пикировать итеп утырттык Ринат белән, икәүләшеп эшләдек. Нәрсә эшләсәк тә, ир-ат эшендә, хатын-кыз эшендә без бергә эшлибез. Әлбәттә, мин хатынымны теге тыккада кагарга җибәрмим инде. Авыр эшкә. Ансын үзем калган көмәткә. Мин бетон гына мешать итә беләм. Мин нәрсәдер эшләгәндә, Лилия һәрвакыттагы подсобный кеше шикелле, ул миңа гел булышып тора, тегесен бирәр, монысын бирәр, теге юк, аны тегесен дип, улары жүгертеп кенә алып килә буланы. Менә шулай без бер-беребез белән тулландырып эшлибез эшләрне. Мин ашарга пешергәндә дә Ринат шулай итеп, Ринат бәрәңгәрчәле, суган әрчәле дип, менә шушындай әйберләр белән Мин пешермим түгел, мин пешерә беләм, ләкин Лилия пешергән әйбер тәмлерәк, шуңа күрә мин аңа күбрәк ул вазифаны аңа күбрәк бирдем. Менә бит, ничек кызык кына матур гына яшәп ятасыз икән. Аллага шөкер. Тагын шунысын да әйтеп битәргә кирәк. Менә сез бит инде Исламия апа Мәхмүтова һәм Хәлил абый Мәхмүтовларның дәвамчылары. Ул инде безнең республикабыздагы иң матур һәм иң талантлы гаиләләрнең берсе, шулай бит. Һәм бүгенге көндә, Аллага шөкер, сез менә аларның дәвамчылары. Менә аларны да искә алып үтик әле. Бәлки аларның сезгә әйткән ниндидер кадерле сүзләре аерым бер истәлек булып күңелегезгә кергәндер. Иң беренче Хәлил бабайны искә төшерәсем килә. Шушы көннәрдә аның юбилей елы берсе, 85 яшь тууына, аны инде театрда белгиләп үтәчәкбез. Ул бик мудрый кеше иде. Бик мудрый кеше иде. Ул күп вакытта мәкаләләр белән сөйләште. Әйтик, мәсәлән, энем запомни раз и навсегда, туктап торган машинаны этмиләр дип. Аның мәгънәсен төшенә алмыйча интегәйдек. Үзең селкенмәсәң, сиңа беркемдә булышмый дигән сүз икән ул. Үзең тырышмасаң, сиңа беркемдә булышмый, барып та чыкмый дигән. Аннан соң не бой горшки обжигают дип гел әйтә килде. Шушы ук эшне гел кешеләр эшли, төрле эшләрне.
аны алалар ниләр эшләми бит. Дөрестән дә. Һәм минем әтиемнең дә шундый сүзе бар, улым, син эшләп кара. Барып чык икән, тагын бер тапкыр эшләп кара. Тагын барып чык икән, тагын эшләп кара. 3 тапкырда да булмаса, ул синеке түгел дия иде. Шуңа күрә ул бабайның, әтинең әйткән сүзләре менә хәзерге вакытта да гел ярдәм итә миңа тормышымда. Ну, әлбәттә, инде безнең әби Исламия ханым, ул бит инде җелегенә кадәр шыпшын артистка иде ул. Әйе. Ул шул кадәр нык артистка иде. Ул кеше алдында бер кайчанда үзен начар яктан да күрсәтмәде. Гел елмаеп торды ул, гел шундый. Ул әлбәттә безне эшләргә өйрәтә иде. Менә моны эшләргә кирәк, моны эшләргә кирәк. Ул элекке колхоз вакытындагы нәрәт биргән шикелле өеп куяны. Кайчан эшлисең анысы билгеле түгел. Яра дисендә эшлисең. Менә әйбәт килеп чыкты. Менә мин дә өйрәнеп китәләр, үзләренә кайткач әйбәтләп эшлиләр аннары дип шаярта торган иде инде. Ләкин һәрвакытта безнең нәрсә эшләсәк тә Лилия белән бергәме, аерыммы чыгып утырып карап утырырга ярата иде. Эшнең төгәлләнгәнен карый иде ул, шулай итеп күңеленә ничектер ни тапкандыр инде ул, шулай менә рәхәтлек тапкандыр. Безнең бабай бер кайчанда кеше алдында каракан төкермә дигән сүз белән яшәде. Авызында күпме генә булса да дип, ул действительно ул сүзне әйтә дә килде. Һәм бер кайчанда ул үзенең эшендә нәрсә бар күрсәтмәде. Кайчагында икәүгә калганда сөйләшеп утырганда ул, конечно, әйтеп куяды, "Эх!" дип. Ләкин кеше алдында ул үз гаиләсендә идеальный гаилә итеп күрсәтә белде. Шуңа күрә рәхмәт аңа. Һәм без аңа теге тиңләшергә тырышып, аннан үрнәк алып яшибез. Мин әбиләрне дә искә төшерим әле, чөнки безнең әтинең әнисе, ул безнең белән шул көз килә торган иде, һәм яз көне кайтып китә торган иде инде авылына, әти илтеп куя торган иде. Һәм шушы вакытта гел безне кичкенәдән үк өйрәтеп килде инде. Кызым, балам, сезнең әти әнигезне бөтен Татарстан белә. Шуңа күрә зинһар вә зинһар үтенеп сорыйм, әти әнигезнең битенә кызылы китерерлек эш эшләмәгез дип. Һәм мин шушы үгет нәсихәтемне, менә малаема хәзер 28 яшь тулды, 29 яшь белән бара, өйләнмәгән әлегә кадәр. Мин әлдә Ришатка шушы сүзне әйтеп киләм. Балам, сине әти әниеңне бөтен Татарстан белә, дәвәнеңне, бабаңны бөтен Татарстан белә, апаңны, Ләйсән апаңны бөтен Татарстанна түгел, Рәсәйдә белә. Рузия апаңны Камал театрында эшли, опять-таки бөтен Татарстан белә. Династия. Шулпан бар, Ринат Жизнең мәйтәм татар конгрессында эшләгән кеше, шуңа күрә безнең биткә кызылы китерерлек бер кайчанда андый эш эшләмә. Уйлап кара башта эшләр алдыннан, аннарсын гына эшлә дип, гелмә шушындай үгет нәсихәт белән хәзерге көнгә кадәр дә шушындай нәсихәт биреп яшибез. Менә бит, субханалла. Инде гаиләгездәге традицияләргә дә тукталып бетәс килә. Бәлки менә сезнең гаиләгезгә генә хас булган ниндидер аерым бер тәртипләр бардыр. Теге ничек дип әйтергә, гомумән башка кешеләрдән без аерымлы буларак бернинди андый эшләр эшләгән юк, ләкин кайбер әйберләрне дөресенә билгеләп үтәбез. Безнең яңа ел бәйрәме ул гаилә бәйрәме. Без кунакка да бармыйбыз, кунак та чакырмыйбыз. Киләсе кеше килә, әлбәттә без аны өйдә уздырырга тиешбез, гаиләбез белән. Бергә шунда утырып, рәхәтләнеп сөйләшеп, тәмле әйберләр ашап, шулай итеп каршыларга тиешбез дигән әйбер бар. Анысы менә шушы бәйрәмнәрне инде үткәреп җибәрергә дигәнне, анысын да шулай үткәрәбез. Лилия инде нәрсә булса да уйлап таба, инде тәмле әйбер пешерә. Табын янына җыя, менә шулай күңелле генә үткәрергә тырышабыз. Ләкин безнең эшебез шундый бит инде, без именно без бәйрәм көнендә ял итмибез, без эшлибез. Шуңа күрә без һәрвакыт спектакль уйныйбыз инде, ул көнгә туры килә. Менә без бу 8 март көнендә безнең кияү урлау дигән спектаклебез булачак. Элек Ренатлар уйный торганнар иде, бәйрәм белән кызлар дигән спектакльне Шамил Фәрхетдиновның инде, менә бу елсы инде без кияү урлатабыз, Алла бирсә, 8 көндә. Ярый, уңышлар сезгә. Безнең сүз башыбыз бит инде яңа проект иде, шулай бит. Әйдә, иллюзия кабатлап үтик әле менә. Кайчан карарга, кайдан карарга? Нәсел мирасы проектын без көн дәвамында безнең телеканал кысаларында, аның зәңгәр экраннарында күрә алабыз.
Анда төгәл генә актерның кайчан чыгыш ясасын белеп булмый, әлбәттә, кайсы туры килә, кайсына бәхет елмая, ул безнең экраннарда булачак, димәк. Шуңа күрә һәрвакыт безнең белән булыгыз. Әлбәттә, ләкин әле без Тинчурин театры актерлары белән генә тукталып калырга җыенмыйбыз. Безнең чиратта Кариев театры актерлары тора. Аларны яздырабыз, аннан соң инде әлбәттә татар эстрадасының җырчыларына да күчәргә планыбыз бар. Әлегә безнең менә 17 тапшырыбыз эфирда, көн дәвамында алар телевизор караучыларын сөендерә. Димәк, планнар зурдан. Без исә тагын бер промо роликка тукталып үтәрбез. Игътибар экранга. У нас в семье есть несколько семейных традиций. Син кайда идең, кайларда йөрдең. Я познакомился со своей женой, когда мне было 7 лет. Ничек мин сине күрмәдем икән. Через месяц он решил снова попытать удачу и пригласить меня на свидание. Вакыт килеп җитте, тормыш иптәшем миңа әйтә: "Киттек." Мин инде дип торырга вакытым булмады. Шушы истәреккә быел нәкъ 50 ел. Вроде мелочь, но мне кажется, именно такие моменты запоминаются и детям, и родителям. Ринат абый, менә иртәгә 8 март халыкара хатын-кызлар көне якынлаша бит әле. Шулай шул. Сез бәйрәмгә әзерме? Бүләкләр карап куйдыгызмы? Ирләр гел бәйрәмгә әзер инде, аларга бәйрәм генә булсын, аларга повод кына бирде, диясе генә кала. Ләкин шулай да без ирләр үзебезне ир атка саный алмас идек. Яннарыбызда безнең гүзәл хатын-кызларыбыз булмаса, кем генә булмасын, хатыныбыз, әниләребез, кызларыбыз, күршеләребез, апаларыбыз дигәндәй, гел безнең янәшәбездә алар өчен яшибез, аларны сөендерү өчен яшибез, әлбәттә. Кызларга теләгем шул, хатын-кызларга гомумән гел үзләрен карасыннар иде, матур булып калсыннар иде. Алар матур иргә тырышсыннар иде. Алар елмаеп йөрергә тырышсыннар иде. Елмаган саен хатын-кыз матуррак күренә. Ага, Лилия, апа, нәрсә эстәрсез? Мин бары тик күкләребез аяз, дөньяларыбыз тыныч булсын иде. Хатын-кызлар, кадерлеләрем, сезне бәйрәм белән котлыйсым килә. Без моңа бик лаек. Безнең җилкәләребез киң, әмма ләкин без шул ук вакытта бик йомшак, шуңа күрә сезгә бары тик саулык, сәламәтлек, озын гомер, бәхет теләп калам. Сау булыйк, сау булсак, сау сәламәт булсак, калганы барсы да була Алла бирсә. Илүзе? Мин дә исә әлбәттә үз чиратымда биредә яңгыраган һәрбер матур теләккә дә кушылам. Мин исә матур гаилә кору белән бер рәттән һәр хатын-кызга үзе сөйгән, күңеленә якын булган эшен, һөнәрен һәм кәсебен табуын теләп калыр идем. Менә Гөлүсә белән нәкъ безнең шикелле. Сезгә телевизор караучыларга безнең тапшыруларыбызны карагыз, безне карау, сезнең безне каравыгыз дөресрәге безнең өчен иң зур бүләк диясем килә. Менә мин үзем дә ихлас күңелдән студиябыздагы кызларында һәм шул вакытта безне карап утыручы гүзәл затларны да ихлас күңелдән котлап үтәсем килә. Әлбәттә инде гаиләләребез мәхәббәтле, бәхетле һәм нык булсын иде. Сезнең белән сау булашабыз, киләчәктә дә шулай дус, тату булып калыйк, очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт, сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Яз матур елмаюлардан торсын. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.